Hayırlı kün muhterem televizyon karavuşçular. Bugün Adnan'ın en kadirli günü. Cuma ertesinde sizin bilen efirde min Nazım Sefer bulurman. İşli ailede balalar işlep, uzara yardım yetişip, tertipli bulup sedi, Qaybiş rayonunun Bağay oğlunda ömür etüşü Hamdiye bilen Raul Bekşenteyevler. Tatarstan reisi karşısındaki Tiller Komisiyası bilen birlikte işlengen İge iltüşü yol tapşuğunun bugünkü çıkarılışı, üzlerinin 4 balası yanına yetimler yurtundan tağın 4 bala alıp terbiyelegen King Kungulli Bekşenteyevler gailesine bağışlana. Hamdiye bilen Raul Bekşenteyevler bir-birsin Ulu Qaybiş hastahanasında uçrata. Şiber, yağımlı şefkat tutaşının başını eğlendirirge uylagan Raul'nin üzün hisler taşkını bitirip ala. Onun maydan başını eğlendirip qarayman degenim özümün başıma eğlenip gitti şunda. 80-ci yıllarda Qaybiş'ta больницада şefkat tutaşı bulup işledim. Metem iге alıp qaytıp sınap qarayım. Jilkenler jilde kişi tırmışta sınala. Hamdiye kişkineden işte şınığı büsken, şuna da sınatmay. Birinci kızımız güzel tuda. Indi ona tuğançı Raul özü ismini tavap koydu. Birinci bizden kız buladıydı. Allah'a şükür ne şulay bulup çıktı. Ola etkençe. İkincisini tağın ayta malay buladı. Allah'a şükür onsu da malay buldu. Üçüncüsü kim bulsa da jarıydı. Onun tilekleri, bütün niyetleri tırmış koştu. Gaile kurup yaşavının bütün hikmeti de balalar üstürüde. Birinci aytası kile әнiyeti bilen bizden keng көңілі kişiler ya. Alar bizni bik yaratalar ya. Bizni kichkina avul tatar gailer mınday bik eş-dürd gaile. Biz eng baxtli balalar bu avulda. Balalarını өстергенде benim bir katı mında neyim yok. Men saat 5'te turam. Машинаны қабызам да 6-шарта ішке шығып кетедірем. Мен ол уақытта Хамдия ошатта, ішірте, балалар жақлап қала. Мен қайтқанда уже балалар тағын дәріс қастәлелер, қойсы жаққаға кете, қойсы неге кете. Шулай тұрып, әкіртіңне балалары көтердігінде. Бүтін нәрсе, бүтін нагрузка анда енді. Әти рейстан қайтқанда, колхоз ішінен қайтқанда, ең бірінші біз үшеуләшіп, шабышып, әтейні қашаларға шығарық. Уйный, гірләшіп, аны бітін урам ешіткелеріні, ол ең біздің бәқітлі вақыт. Біздің әне ең біріншіден қаман хырмет етері әтейні. Ата йұртының матчасы, ана йұртының ірлігі, балалар дивары. Әнинің әтинің міне тәрбие дұрыс болды. Міне біз балаларға қазір көп әйбірлер алабыз, но қадірін білмейлер. Әтилер біздің әни білен үйреттілер тұрышылыққа, қадірләп әйбірлерді тұтарға. Bekşenteyevlerinin 4 balası da üse tıra, üskeni biri şəhərgə kitip okurga kire, işke urnaşa, әтіпші kızları Kadriye, kişirek, abıy apaları bilen alar avulga qaytqaşqına көріше. Балалар өсіп біткешінде Қадырия бір өзіңіне қалды. Хаман әйтейді, әне беңа иптешке болсайды. Мұнда енді келдік те, ұрыс ауылы болды. Беңа иптешке, сілешерге бірер қыз болса ярарыды дей. Әлі сың мәйтем ойлыбызда қызым дейтімні алық мәлі деменді. Хамдиядан сөзді шықмады, ол менен шықтына барады. Мен алып қайтабыз дедім. Ол біздің дұрыс еткенде ол нәсілден де келедір ол. Benim мәрхум Дәуәнин жердерегінде. Ол біздің балаларында өстерденде ол. Ол соғыш вақытында 9 етім бала өстерді. Мәйтем, бізге де мәтті таяқ башашылы айтып білеккендергіне деп ойлаймын. Мәрхәмәтле кешеләр алар киң күңелле, ылы йөрәкле, һәр вакыт ярдәмчел, көнләшүне белмәүче кешеләр. Нәкъ менә мәрхәмәтле кешеләр үксез балаларны әти-әниле итә. Bekşenteyevler de балалар йортынан 4 бала алып кайтып тәрбияли. Башта Кадриягә иптәшкә дип Надя исемле кыз алып кайталар, аннары Qaybiş районының опека бүлеге тагын 3 бала барлыгын хәбәр итә. Шулай итеп бардык та Qaybişка. Хамдия мәйтәм, неге администрацияга мәйтәм 3 бала җәри. Мәйтәм Хамдия булар безгәдер инде. Biz Kıdıyan'dan birge oturtup kayıttık olarına. Kıdıyan'da barığa
Меннен сұрадылар, біздің қыт бір баланы мұнда сыйдырып болыр ма екен деп. Рауил айтты, ішісінде сыя, мен аларны ішісінде айырмайын дейді. Шулай иттіріп, ол КамАЗда шлейдерге, КамАЗға удыртып, киімлерін алмайша, бір нәрсесін алмайша, документларын алып қайтты. Олар енді біздің өз балаларымыз кебек келіп кірділер. Шыннан да. Қазір Гүзел айтты, түс көрдім әне дей. Сен ады үш бала берелер дей. Сен айтасың дей, хаман yok деп айтам, мен үш бала қорай алмайсың деп айтам дей. Бір заман әне шолтырата, әне айтам, мына қызым мында барған еғалі біз опекада дей. Мында тағы үш бала бар дей. Сізге шулай шағанлар дей. Мен айтам, қоя, сіздің ешігіз бар еді, мен айтам. Ярар енді біз алып қайттық аларны дей. Мен айтам, нешік алып қайттыңыз, мен айтам, нешік ойладыңыз мысын дей. Қызым ойлады енді, бір үскенде енді бешісі өсірлер дей. Міне шулай тұрып, олар менің өз балаларым келіп кірділер. Отта міне кішкене уақытта менің балалар нешік қалғанлар, Гүзел, Рәуф, Айгел. Міне олар кебек келіп кірділер. Настоящий шын өз балаларым деп айта аламын мен аларың. Мен ең бірінші кірдім Бағай мектебіне, 4-ші класқа. Жоқ, 4-ке түгіл. 2-ші класқа кірдім. Мұнда бірінші тапыр келгеш. Әлі де қайтқаш иске түшірәбіз бүтін фотографияларына, видеоларына. Жолар исте қала. Қазір де кешеде қарап отырдық видеоларына. Бек яңадан шол вақытқа қайтасы келе, но қазір яқшырақ. Биш бала едінес, ерте білеметін тағын, биш жеп жіберге керек мотор еттіріп, әрбісін үтіклеп. Кеш тағын бетінді, дәрістер қазірледік. Ona şul meninde olar bütünüz birge birden bolup işledik, tatı bolup işlediler, buluştular. Bütünüz birge birden bolup yaşadık. Bu degan әйберләрне аларга киендергәнде жок игенде. Алар һаман жаңадан дигәндә мәктәпкә барганда биш жаңадан киендерәдерик. Безгә барганда дигәшки балмы, неме, новогодниймы, апалары хәтта иң беренчесендә безнең гүзәл кайтадыр инде. Ансы теге мин аңгырайта, мама шулай кайтып җиттесен. Ансы аларны җырга да өйрәтә, нигә дә өйрәтә. Ансы мастерында ул безнең. Әлеге күркәм гадәт Бикшәнтәевләр гаиләсендә хәзергәчә дәвам итә. Дөрес, концерт куючылар балалары түгел, аныклар. Мәктәбемдә кулга каләм тотып, тәүһә сүзен яздым тактага. И туган тел, и матур тел диеп, иң беренче дәресем башлана. Ата-ананың балага биргән иң зур бүләге ул да булса яхшы тәрбия. Авыр вакытлары да була. Ул битендә тормыш, сугышып та алалар. Мәктәптә дә төрле хәлләр була. Инде һәр бала белән, һәр интуял, һәр берсе белән аерым-аерым сөйләшәйдем. Кызым, җәле сөйләшеп алыйгы дип һәр берсен аны кочаклашып җылашкан вакытларда булады иде. Бергә матур итеп күрешкән вакытларда һәр нәрсәне аерым-аерым сөйләшәдер идем һәр бала белән. Әтиәнинең киемшләрен сырыйбыз һәр чакта да. Тормыш бит ул ак жолдана бармый, кара жолда бар. Безнең бернинди начар хәл булса, без бөтенебез бергә кул бирәбез. Без бергә ул һәр вакыт әниятидән, апалардан ярдәм алу, алардан киңәш алу. Бөтен нәрсәгә булышалар иде, тәртип карасак та, бакчада эшләсәк тә, су сипсәк тә, бөтенебез бергә инде. Кайткан хуттан дигән Надяга сразу миңа жаңа телефон алып бердем. Ул вакытта кнопочный булса да инде. Миңа да әтиде что много кнопок булды. Мәтәмә кызым, аяп киттек тә мәтә сайлап ал. Берседә ни утырмадык. Без аңларга компьютерга икән, компьютер алып бирәдерик. Ул вакытта минем Аллага шөкер зарплатларым яхшы. Мин аларның дөрес әйткәндә бер тиен акчаларына да без кермәдек. Алар ничек книжкалардан җыелган, үзләре белән җыелды аларның. Мин ул вакытта бик аңлап бетермәгәнмендер, но үземнең туган апаларым белән яшәүне бик яхшы дип әйтәм.
Чөнки без туганлыкны айырмадык, и бөтенебез бергә тату булып үстек. Күчтәнәчләр бәйрәм булса, туган көннәре булса, яңа еллар булса, яңа әйберләр алып, аларны кичкенә вакытта бик шатландырдылар инде. Апалар, абыйлары карадылар аларда. Булыштылар безгә. Без инде үзебезчә сөйләшәбез, большевики, меньшевики, без 3 алалар, 5 бала безнең кичкенәләр. Безнең меньшевиклар бер кайчан да безнең сүздән чыкмыйлар. Без ничек аларга киңәш бирәбез, алар безне тыңлыйлар. Мин үземнең һөнәремне сайлаганда, мин кичкенәдән үк үземне табиб дип күрәм идем. Һәрвакыт шул кызыксынам идем медицина белән, шулай аларның ярдәме белән, киңәшләре белән шулай акушеркага укып чыктым. Поволжский государственный университет спорта и туризмда укыйм. Физкультура укытучысы булырга телим. Мәктәптә балалар белән эшләргә. Бер туган Альбина, Алсу, Рәмис Гарифуллиннарны язмыш балалар йортына китерсә дә, алар әти-әни назын, туганнар җылысын тоеп яшәү бәхетенә ирешә. Без балалар йортында 6 бала булдык. Соңыннан әнинең апасы алды 2 апамны и энемне. Бу гаиләгә без өчебез килеп кердек. Әле дә аралашабыз, алар белән күрешәбез дә, монда да бәйрәмнәргә чакырабыз. Әниләр дә аларны үз балалары кебек хис итәләр. Әле буларның бит әле апалары да бар. Алар белән дә җирешәбез. Аларның кияүләре белән, алар баягы туш бабай диләр. Алар белән бергә. Менә минем балалар, алар берсендә нимиләр. Айдырым җуаларда. Алар җириләр апалары җанна апа дип. Абый җанна апа абый дип бара. Бер-берсе белән кунаклашалар, нияләр. Рәмистәне армияда телефон иптәшләрендә булса да, старшинасында булса да алып звонит әти, звонит әдән ул хәлләрегез ничек ди. Менә шулай теркелешәбез, менә хәзер Алла бирсә исән сагына армиядан кайтарабызны кайтып җиткәнем. Аны да Алла бирсә матурлап кына әйләндерәсе. Монда тарасың килсә икән мәйтә, монда тарасың, әйләндерсең дә Казанга китәсе икән мәйтә, Казанда тарасың, анда да мәйтә апаларың, абыйларың бар. Әти ди мин ди сезнең җанна кайтам, мәйтәм кайтарсың. Халкыбызның борынгыдан килгән гадәте буенча төпчек малай төп йортта кала. Ә кызлар канатлы кошлар, аларны вакытында ядан ычырырга кирәк. Кияүгә биргәндә моннан матурлап кына никахлатып, нигә шулай кияүгә биреп җибәрдек. Кыда кырдашыңдай булсын, кыдагыең әхирәтеңдәй булсын. Кыдағы буларыбызда, кыдагыларыбызда бөтенесе Аллага шөкер алтыннар. Бер кайчан менә диде приемны кыдаларда әйтми, бер кайчан да кәкәре дип әйткән юк. Что син матур үстермәгәнне барып мактыйлар. Әйбәт матур кыз үстергәнсез ди, тәртипле кыз үстергәнсез ди. Әни, ул безнең кояш, ул җылылыкны һәм игътибарны һәр балага бирә. Каты, калын бозны да кояш тамчылап эритә бит. Әни җылысы да шулай. Бала күңеленә наз булып тула. Әни кадерен, бөеклеген яши-яши, үзең әни булгач, ныграк аңлый башлыйсың. Минемчә, әни тыңлый белергә тиеш үз баласын. Әни кеше балаларын яратырга, шул чакта да тәрбия бирергә, үзенең балаларын кимсетмәскә, башка балалар алдында балаларының ямен күреп яшәргә тиеш. Балаларына әйтәм, әни җана барыгыз димәм, усын тапкан бит ана дип менә бөтен күңелдән әйтәм, менә үзләре алдында да әйтәләм, әйтәм барыгыз, әни белән аралашыгыз дип әйтәм. Бит инде аларны тапкан, үстергән, имчәк сөт ашаткан, аның бит ни бар, аның да өлеше бар дип әйтәм инде мин. Ул яктан. Әни белән аралашмыйбыз. Мин аны аңлыйм. Күптәннән гафу иткәнбез. Ачуыбызны тотмыйбыз. Яратып калабыз, барыбер әни кеше инде ул. Бу әниләремә бик зур рәхмәт безне үстергән өчен, безне тату булып тәрбия биргән өчен. Шуңа күрә әниләр белән икесен дә аңлап була.
Бу әниләргә мин бик зур рәхмәт. Тегән беренче әниемә дә мин начарлык теләмим. Чөнки ул тормыш Аллаһ Тәгаләнең үзе биргән шул була. Без дәрес әйткәндә без үстергән аларны. Самый главный без аларны җырак юлга дигән шикелле мотор юлга бастырган. Гаилә тормышы һәр кеше өчен очсыз-кырыйсыз хезмәт һәм сикәлтәле гомер юлы. Хәмдия белән Рауил әлеге юлдан гомер буе матур итеп атлаучы, пар канатлы, бер-берсен кайгыртып, яратып яшәүче гаилә. Чын кеше булыгыз, балаларым, дип әйтәдем. Ялган сөйләмәгез, яхшы юлда булыгыз инде. Тырыш булыгыз, намыслы булыгыз. Яхшы юлда гына йөрсеннәр инде, Ходаем. Амин, Ходаем. Кайгы хәсрәт китермәсеннәр инде. Әлләр әмескә хәдәрдә гырмәдә дигәндә, мәйтәм искә күтәрелмә, асқа төшмә, ортада гына мәйтәм җир, кеше мәйтәм офицерлар белән талашма, малайлар белән сугышма мәйтәм. Тәртипле булып, мәйтәм тәртипле булып, мәйтәм характеристиканы яхшы алып кайтырсың, и мәйтәм монда да Алла бирсән, нигә матур гына эшкә урнашырсың. Оясында ни күрсә, очканда шул булыр. Мин балаларны бер вакытта да теге мактаганым юк. Теге нитеп андый гадәтем юк. Мәйтәм, кеше мактасын дип әйтәм, менә шул нидән генә әйтәм, кеше мактасын. Кеше күрә бит дип әйтәм инде. Хәмдияләрнең аларның үзенең балалары 4 булды. Шул 4 бала янына алар тагын 4 бала алып сыйдырдылар. Рауил инде ул һәрберсенә җылмаеп, барсында балам дип кышып, үбеп, үз итеп яши торган Хәмдиябез дә бик булган. Менә шул күршеләр дустату яшибез инде. Мин балалар жаратам бик каты. Мин үләм алар өчен. Ана мине оныклар миңа 4 аякландар бастырып, монда җириләр аякка нигә асылдырып. Ана мин аларны кышып жаратам. Менә җымга вакыты килеп җитә икән, тәрәзәдән карап утырабыз, оныклар кайтар икән. Малайларны көтмәсәң, оныкларны көтәбез. Алар жаккан баласын балдан татлады ия. Озын гомер бирсен аларга, сау сәламәтлек, Барлык канатлар булсыннар. Чит балалар булмый икән әни өчен. Чыннан да дөрес бу, бер дә ялган да түгел. Мин аларны үз балаларым кебек якын итәм. Алар да мине шулай хөрмәт итәләр, якын итәләр. Яни синең эшең юк дип мин бер баладан да ишетмәгән үземнекеләрдән дә, кичкенә балаларымнан да бер вакытта да синең эшең юк дип, дөрес синемесең дип әйткәннәр юк. Рәхмәт җаусын һәр балама да, балаларыма рәхмәтләр. Әни әти безне һәр чакта хөрмәт итәргә язсын, Аллаһ Тәгалә. Без аларны һәр вакыт яратабыз. Әни белән әтигә исәнлек, саулык кына телибез. Исәнлек булса, барысы да була. Аларны яратып калабыз. Иң изге теләкләремне аларга багышлыйм. Аларны яратабыз. Татарларда шиләгенә күрә капкачы, менә шулдыр бәхетнең ачкычы дигән әйтем бар. Рауил белән Хәмдия Бикшәнтәевләрдә нәкъ шулай бер-берсен тулыландыра. Рәхәтләнеп, гап-гади авыл тормышы белән яшиләр. Эштән курыкмаганга тормышлары да җитеш. Ишле гаилә Бикшәнтәевләрнең иң кыйммәтле байлыклары. Бүген без таныштырган Бикшәнтәевләр гаиләсенә генә түгел, барчабызга да алга таба тату тормышта гаилә учагының җылысын тыеп, тәрбияләгән балаларыбызның игелеген күреп яшәгә ясый дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.